шәшәгәтә син утырткан берлегән, бакчаларда шәшәгәтә син утырткан берлегән, берлегән, сагындым. Берлегән, сагындым. Яңаем җитә бит инде, ни берлегән булса. Тыралы. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бергәннән. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бергәннән. Мине күрдем дә. Ник тотасың син аны? Шарша без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матуррак җырларга кирәкмиде менә. Ник яңаем җитә бит? Үз репертуарында. Апарит. Я фaqat дуарга әйтәсе килә. Шуннан да кыш уртасында нинди берлегән турында җырлап утырасы димәкче була. Хөрмәтле тамашачылар, шуннан да рәхәтләнеп капка төбендә матур итеп күңелләшеп утырабыз. Но нигә килгәнебезне онытмыйк. Тамашачыларга әйтик, хөрмәтле тамашачылар. 31 декабрь көне ТНВ каналы тамашачыларыбызга шундый бик матур күркәм тамаша әзерләде. Ул да булса Хәситә исемле мюзикл. Ура! Әле бу телевидение тормышында беренче генә хәл бик яхшы булырга ошаган. Әле аның сценарий авторы да кем икәнен әйтәсезме? Үзем әйтимме? Әйтегез әле. Аның фамилиясе Шакиров. Шакировлар һәр вакыт шулай яхшы язалар. Минихановлар да. Исеме Альберт, талантлы егет, бик талантлы егет. Менә бүген шушы Хәситә мюзиклының геройлары, шушы мюзиклда катнашкан артистлар барсы да капка төбендә дип әйтим. Килә алмаганнар да күп, әле төшерелеп бетмәгән икән. Шулай бит. Мәгәр хөрмәтле дуслар, 31 декабрь көнне карарга онытмагыз. Инде бүген шушы мюзикл турында сөйләшәбез. Кем кайсы нинди рольне башкарган? Иң төп рольне мин башкардым. Аның шул Хәситә фильмының иң соңгы 30 секундында мине күрергә мөмкинчелегез булачак. Мин аңар шиклап китмәсәләр дигән әйткәндә, алсына бу кинода төшкән бүген генә белдем. Аны берсе белмичә калды. Соңгы 30 секундка эләктем, Аллага шөкер. Бу кульминация. Бу кульминация. Менә всё тәмамланырга, Хәситә тәмамланырга кала. Менә 30 секунд мине көтәләр һәм аннарсын безнең президентыбыз котлаячак. Менә нинди главный роль минем. Иң җиңел роль дигән син сөйләшми торган. Ул кинода име ул эпизодик рольдә катнашкан кеше артистлар да име алар шул кадәр популяр булалар. Әле бәләкәй генә рольне җиренә җиткереп башкарсаң, әле синнән дә популяр артист булмый. Менә мин дә шулай дип уйлыйм. Сүзләрен хәтерлисеңме? Сүзләр юк иде анда. Йомышагына кыйнап. Бу музыка бит булды бит әле бу. Мин анда матур итеп утырып катырам, әйттереп матур шубалар киеп, весь сөйләп бетермим инде, бөтен әйберне, бөтен секретларны әйтеп бетермим. Но соңгы 30 секундта мине күрергә мөмкинчелегез бар, җәмәгать. Кабыздыгыз дин, харашын карагыз, я. Белеп чакырган без икән. Төп герой син. Без ятладык та ятладык. Җавап абый, ул менә клип төшерү, әймит, клип төшерү җоелды икән ул. Чөнки син уйныйсың, бөтен әйберне эшлисең, ләкин син сүзләр әйтмисең, әйе. Җырлыйсың да, авыз ачасың гына, әйбит. Монда сөйләргә кирәк, уйнарга кирәк, бөтен сүзләрне четко әйтергә кирәк. Салават, клип төшерү рәхәт икән димә. Аны син төшерәсең, чөнки син төшергән клиплар алар һәр вакытта сыйфатлымы? Ул заманча. Син Татарстанда берәү генә, әмма дә ләкин анда төшкән кешеләрне җафалаганыңны мин беләм. Зур ситтән карап тегеләр. Үзе актер булды. Актер буларак. Үзе бездә булды син һәм мин клибында. Әйе. Безнең туйны үткәрдең бит син. Син хәтерлисеңме, син һәм мин базарда. Агропромпаркта. Әйе. Yok. 2 kilo kıyar verdi. Yok, анда менә без ул базарда клипны төшерергә чәйн беләсеңме? Минем хәзер безнең пожизненный скидкамда килгән. Ул андагы сатучылар хәзер мине барсы да таныйлар сезнең аркада. Аллага шөкер. Анда иң төп геройны башкарган ул клиптагы төп түгәрәк бер Кытай курчагына ошаган сатучы бар анда. Ул инде миңа әйбер алган сайын бушка лимон биреп җибәрә. Яра, Хәситә мюзиклына күчәбез. Име бу мюзиклда төп тема Хәситә инде ул милли
матур ташлардан эшләнгән шушындый әйбер. Бизәк. Ул бизәкле, матур. Һәм менә шушы әйбер кирәкмәгән кеше кулларына эләгеп, һәм менә шушыны эзлиләр. Дәвам итәбез. Эзлиләр, әйе. Эзлиләр һәм инде һәрбер геройның ниндидер өлеше бар. Әйбәт, һәр вакыт нәрсәдер үзгәрә тора. Хәтта безнең дә, без менә Гүзәл белән без анда аерылышырга торабыз инде, әйбәт. Сез нинди рольләр уйныйсыз? Без гаилә, менә минем улым утыра. Мен аны беренче тапкыр күргәч әйтәм, сиңа ничә яшьсең? Ошаган? Ошаган? Әти белән бер яшьтә. Улым, мен шуннан да мен шундый хыялланам бит теге улым булсын дип инде дәгъвалар кылам бит инде. Алла теләсә ал. Менә бу фильм аркасында мин менә кара инде Шибәр акыллы юкмы икән ансы белмим. Шибәр улым бар. Акыл турында сөйләшмик. Ага карап тигерем. Сөйләгәнем бар, берәү әйтә икән, мин бәләкәй чакта шундый ямсыз идем. Әйтә икән, юк, сез ул кадәр үзгәрмәгәнсез, әйбәт саклангансыз дип әйтә. Шулай ук. Сез әтисе белән исе. Син исеме геройның исеме ничек? Мин яраткан уллары инде. Яраткан уллары. Илгиз шулай ук. Синең образ Зурманда. Ол шул табучы, бөтенесен бәйләп торучы мин инде. Дип әйтә алмыйм. Просто малайлары булып уйныйм, һәм инде төп героиня Әминәнең браты булып. Менә мин бөтенесен менә җайлап көйләштереп берим. Тормышта кебек инде. Әле бит әле бу мюзиклда иң кечкенә генә төп героиня Әминә бар. Ул да булса безнең татар эстрадасында һәм шулай ук Гөлнара Габидуллинаның кызы. Инде әле яңа дөньяга килгән безнең күз алдында үскән бала, инде хәзер шундый төбрәләрне башкара. Бик талантлы ул, бийдә, ул җырлыйда ул кыз. Мин ашыкманам. Шундый әйбәт уйный ул. Менә без бит анда төнге сәгать 4-кә хәтле төшердек. Хәтерлисең бит, әйт күпердә. Менә ул шын нисман актер сыман бирелми. Biz уже арып беттек булай җыклый. Юк, менә капитал. Уйныйбыз. Килеп тә төшә, нитә дә менә бөтен ролен безгә ул шул хәлле ошады. Менә бу баланың киләчәге бик зур. Менә аның әтисе белән исеннән тора инде. Баланың юнәлешен, киләчәген менә ничек күз алдылар. Шуңа күрә артист булса да, артистка булса да ул бер кайчан да югалмаячак. Әле бит анда Илмира Калимуллина да бар. Әле анда Дания Нуруллина да бар. Әле анда бар, әле Илгиз Шайхразиев та бар. Тагын кемнәр бар? Анда бик күп. Әле Винарис та бар. Әле анда Гүзәл Идрисова да бар. Винарис, тукта, әйтим әле Винарис. Безнең күпердә төшерәбез, әйбәт. Уже сәгать төнге сәгать 3, төнге сәгать 4. И менә Винарисның роль әйбәт шундый, ул 3 пычмак ашарга тиеш. Яңарга пычмак, бер шилек 3 пычмак. Юл менә ничә дубль төшерәбез, әйт. Шунда 3 пычмак аны ашап бетерде, Без тегәре карыйбыз теге. Тукта, безгә дә калдыр. Тукта, монда күп дубль була, шуңа күрә бөтен 3 пычмакны ашап бетерде теге. Иң кызыгы шул. Менә Дания Нуруллина, без шул менә күпердә төшергән вакытта, анда бит инде әзерлек турында әйтеп китик. Күпер, хөрмәтле тамашачылар, чөнки бу мюзикл Башкортстан белән Татарстан границасында Баулы районында 2 сәгатьлек чыга торган күпер бар. Чөнки Башкортстан белән Татарстан арасында сәгать аермасы, вакыт аермасы 2 сәгать. Хәтта Баулыга барып төшерделәр. Шулай. Мен аны предлагать иткән идем инде Азнакай районының Тымытык белән Бакалы арасында төшергә дип инде. Аның күпере бит ни, әдрәк ни ирәк. Ну, төзерләр иде, бәлки может шуны фильм. Хамман салават үзен кайгыртма. Мин дә шуны кайтып сөйлим. Менә мин әйтеп бетермәдем. Дания Нуруллина шул төшергән вакытта безгә мастер-класслар да бирергә өлгерде. Чөнки без бер машинада җылынып утырдык Дания апа белән. Салават үзенең текстын репетировать итә инде. Дания апа артта ул әйтә: Салават, менә монда интонацияны менә шулайрак итәргә кирәк инде. Дания апа бит. Дания апа. Салават инде репетировать итә, аннан соңыннан Дания апа: "Вот, молодец" дип бактап җибәрде дә Салават әйтә: "Мин үзегезгә алыгыз әле" ди Камал театрына. Салават инде кызып китә иде. Валай итеп китә. Монда тынычрак та кирәктер, шулай бит. Дания апа Нуруллина ул бик менә Камал театрының әйдәп баручы иң яхшы артисткаларының берсе. Яратабыз, хөрмәт. Аны бөтен татар дөньясы ярата. Шуңа күрә исән сау гына. Әле бит әле безнең Казан шәһәренең уртасындагы Мелинин күперен ябып,
Әлі анда да төшірдігіз. Күпме халық нишләп яптылар икән, күпме кеше эшкә барганда соңга калгандыр. Хәтерлисезме ул эпизодта? Минем ролем эчендә аэропортка алып кирип 2 скамейканы ябып куйдылар. Чынлапмы? Урлап, данлап. Менә бит, син әле әйтәсең, бәләкәй генә эпизодик роль, әле күпме кыйынлыклар тудыргансың. Анда бит кыш кына төшерелде бит инде бу теге отнада. Бүтән шундый калынлыклап киенгән, мин шундый туфлидән, шундый юка гына матур гына шубочкадан, шундый кичкенә генә сумочкалар белән матур итеп кирип барам. Ну кеше аңламый бит инде безнең һәр фильм төшергәндә. Миңа бүтәнсе булай борылып карап теге итекләр кигәннәр шундый бай турып карлар барып утырдына тегендә. Әйдә 2 скамейканы ябып куябыз дип әйттеләр дә. Һәм инде ито әле анда теге аңлап бетермәделәр кеше. То что без төшерәбез анда килеп утыралар, без тегеләрне күчереп куябыз, килеп утыралар, төшереп куябыз. Беш килеп биттек. Юк, менә барыбер хезмәте авыр булса да, аның нәтиҗәсе яхшы була. Чөнки тамашачылар бу мюзиклны көтә, Иманым Камил. Булай гына сөйләп, аны бөтен теге серләрне ачып бетереп тә булмый, ярамый да. Шуңа монда бит әле Баулыга чаклы 700 чакрым барып, әле монда КамАЗлар, әле монда күпердә төшерелгән, күпме авырлыклар тудырылган. Көрәш сарайында бик күп сөмке булды. Үземне җыеп алдым. Булат Мусин белән көрәштек. Булат Мусин кем икәнен әйтеп тормыйм инде. Син көрәштеңме? Тырыштым иде мин үземчә бер 3 тапкыр атканнан соң бер ярты сәгать җыеп алдылар менә бай гына менә шу иттереп. Сиңа кадәр бит санкциялар запчасты ярамый бит сиңа. Ярамый. Шул үзем төзәлеп әкертен генә инде. Бик кыен булды. Безнең регионныкыда түгел бит, Самарский регион запчастлары да безнең. Хәтта Самарның ярый аңа. Ярый. Таләтти лада аңа ярый. Комбайн запчасы да ярый сиңа. Теге комбайн дигәннән бер ир кайтып кирсә, командировкадан кухняда бер әзмәүрдә ир утыра икән, мужик. Хатыннан сорый икән, кем бу? Хатırlыйсыңмы? Минем туган көнемә кухонный комбайн бүләк иткәнең. Әйе, ул шуның комбайнеры дип әйтәләр. Менә безнең Айрат утыра инде. Айрат тамашачылар хәзер тыңлап утыралар инде. Бу Айратта катнашты икән, бу мюзиклда дип инде. Айрат, син катнашмагансыңдыр, име? Ну син катнашкан кебек булдың инде. Шулай бит. Менә мин дә катнашмадым. Ну катнашасы килә. Килде. Булат Хисматов катнашты. Менә алар алыштырырга килгән. Әйе, шуңа күрә. Ул килә алмады, мин аның урынына. Аның урынына. Ярар. Алла алышабыз, Аллага шөкер. Шуңа күрә. Дөнья булгач төрле хәлләр була, име? Чөнки 31 декабрь көнне бу тапшыру эфирга чыгачак. Яңа елны каршы алган вакытта тамашачылар да түземсезлек белән көтеп тора иде. Яңа ел бит ул үзе бер мөгъҗиза. Без инде барыбер ничә яшьтә булсак та, безнең инде балаларыбыз бар име, бәләкәй генә булса, оныкларыбыз бар. Бары әкиятләргә ышанабыз, Кыш бабайга ышанабыз, мөгъҗизәгә ышанабыз. Шуңа күрә яңа ел кичендә барыбер нәрсә дә булса, шушы балаларыбызны сөендереп, шатландырып, ниндидер бүләкләр әзерләйбез. Шулай бит, Салават. Әлбәттә, әлбәттә. Менә сез ничек шушы яңа елны каршы аласыз, әйт әле. Безнең яңа ел ул Мәдинәнең туган көне белән ассоциируется. Чөнки аның 7 гыйнвар туган көне. Менә кыш килеп җитә башлагач, кар бөртекләре төшә башлагач, ул безнең "У меня скоро день рождения" дип әйтә башлый ул. Менә хәзер көн саен шутлап барабыз инде һәр бер көнен кайчан килеп җитә безнең 7 гыйнвар. Мен әйтәм, менә яңа еллар үткәч, Алла бирсә, җыелышабыз дип. Ә менә нәкъ 31 декабрьдә минем бер 3 ел дәвамында мин нәкъ менә бу теге сәгать 12 менә тулганда мин җоклыйм. Чөнки мин бер уннарда бәлешләр чыга, ну ашагач әзрәк расслабляйтә бит инде, мунча кирип чыгасың бит инде. Сүнәсең, аннары уянасың сәгать 2ләрдә. Бинарисны сөйләп утырган була. Güzel. Ашатма сәгать 10-да, сәгать 12-дә генә аш бәлешне ярыймы? Мунчаны да сәгать 12-дән соң ягарга кирәк. Бу елны бәлеш түгел, каз була. Каз буламы? Ярар. Менә мин ни өчен әйтәм? Чыннан да сәнгати гаилә, тамашачылар сезне яраталар инде.
Сіз әлі бит әлі сәнғатта гына да түгел, сіз бит әлі эшмәкәрлектә дә бик уңышларга ирешкән, барсына да үрнәк булган, ничек эшләргә икәнен күрсәтә, өйрәтә белә торган шушындый матур гаилә. Әйдә, әле мин Салаватны, үзәлем мин инде сезне бик белеп бетерим. Мин Салаватның бәләкәй чагыннан беләм инде. Салават ул вакытта әле әнин Азнакайда Дом культура директоры булсаганда син әле теге аякка ярып кына әтиңә ярып клубка килә торабыз концертлар белән барганда. Һәм бер заман минем бер юбилейга Салават Миндиханов матур бүләкләр, чәчәкләр тотып име мәдәният бүлеге мөдире Казанга килә. Безнең Азнакай дигән җырны Җават абый язган. Сүзләре минеке? Әйе, сүзләре синеке. Мин инде сәхнәгә чыктым, инде текст әзерләдем. Мин ул вакытта инде мәдәният идарәсе җитәкчесе. Чыктым да инде сөйләргә Җават абый булай кулакка әйтә. Озак сөйләмә. Озак сөйли күрмә. Мин кыстам аны. Бер-ике сүз әйттем, кытладым. Аннан тыш әле әни битен, әни гомер буе мәдәният өлкәсендә эшләде бит. Һәм иң яраткан артистларның берсе Җават Зөлфия апа. Һәм инде юбилей әзерлибез, әнинең туган көне, әйтәм, бүтән үзебез бүтән әйберне әзерлибез, һәм синең иң яраткан артистларың килә. Җават абыйны качырып куйдык бер кладовкада. Җават абый, "Кайдан чыгарыгыз инде?" И все, шунда Җават абый чыга, бүтән кунак в шоке. Җават абый, сиңа менә мең рәхмәт шуның. Шундый атмосфера шикарный. Күрдеңме? Шавра керек. Күрдеңме инде кешене? Ну, кладовкада сәгать ярым утырдым мин. Син иртә килдең бит. Нишә инде мин Казаннан ала киләм. Белә, тормыш булгач төрле хәл була. Име Самар өлкәсендә туып, яшәп, менә институтка укырга кирип, Илгиз Хасанов дигән җегет. Хасаншин. Илгиз Хасаншин. Җават абый, алай ярак бутырга. Ничә ел бит инде хәзер дус бит инде без. Илгиз. Самарага күптән кирмәгән идегезме? Мен моннан соң кирә алмассың. Теге гафу инде яме түзәтәм хатамны, теге бер кыз килгәндә татуировка ясаткан булган инде. Вәли дип яздырган да, яңадан татуировка ясата торган устага килгәндә, менә шушы татуировканы Вәли дигәнне сыздырыгыз әле, пожалуйста. Юк, без моны сыздыра алмыйбыз. Нишләтеп буласың? Моның алдына Жүләр дип кенә язып була дип әйтәде, шуңа күрә Жүләр Вәли. Илгиз, яңа елны кайда каршы аласың? Җават абый, яңа елда әлегә гаиләм юк. Кунакларга йөрим инде. Әйтәм, бик шатланасың инде син. Юк, кунакларга йөрим, берсен дусларым бар котлыйм, сына бүләк тапшырам, үзләре дә чакырам. Сөйләшкәнчә инде? Сөйләшкәнчә. 12нче ярты сездә? Як, ул өйләнү шул бит ул ни түгел. Тыйын түгелме? Өйләнү проблема түгел. Әйе, шуңа күрә берәүдән сорыйлар икән, "Мәймүнә, син һаман кияүгә чыкмадыңмы әле? Менә игълан биргәнем, үземә тогры булырдай тормыш иптәш эзлим" дип игълан биргәнем, бер генә шалтырату булды, ул да этләр питомнигыннан дип әйтәләр. Лакра, иләнү шу, име, гаилә кору, улмы, аның проблемасы җитәрлек. Бер хатын теге ирештән кайткач теге костюмыннан теге хатын кыз чәче шүпле икән. Тапса скандал, тавыш чыгара. Һәр бер көнне караганда чәч тапмагач иренә, "Син нәрсәлә? Пляж хатыннар белән гүләйтә башладың әллә?" дип әйтәләр. Хатын кызгармага сәбәп таба. Таба, Җават абый, менә бит сөйләшкәнчә бит инде. Менә шаһитлар арасында, бөтен кешеләр арасында яңа ел сезгә килербез. Никахымны сез уздырасыздыр дип сөйләшкән бит инде. Менә кеше Хәзрәт укып китә дә, шуннан соң сез инде. Менә никахны кем укый? Син Салаватка тапшыр. Алар булай да булалар, алар бит мине әйтеп биләде. Шуларга чакырасы. Так, баянисты сөйләштек, парадис кысымына так. Хатынга да баскала дигән күк. Хатынга тавып тавыгы. Менә хөрмәтле җәмәгать, әйтмәгән күпме кызлар карый сине. Бер сигнал. Илгиз, бер җегет ЗАГСка соңга калган бит. Пробка шәһәр урамында. Дигәндә хатыны ЗАГСта көтә икән, шалтырата икән. Карале, мин пробкада утырам.
келіп үлгіре алмайм, пока бір нәрсені ғана күйеуге шығып тұрайын деп айтайын. Соға көре, сен сау болып, өзіңе тең, сені аңлай тұрған, Алла берген болса 2023 ел deyip тұрабыз енді. İlgiz Hasanшиннің үйленгенін көріп, тойында, никахында бұларға насип болсын. Әтиеніңні шоқырған ма? Әтиеніңні шоқырған ма? Балмары жырлайлар. Алсың, яңа елі қойда қаршы аласың? Ауылда, Елхавойда. Елхавойда? Ғайлә белән? Ғайлә белән, әнилер белән, әтилер белән. Традицияны бұзмайсың? Традицияны бұзмайбыз. Эш алмадым ул күнге. Үйдә булам. Анарсың инде, менә беләсең нәрсә, ел сайын безнең 31 декабрь көнне авылда 2 авыл Түбән Абдул, Елхавой, анда безнең 2 клуб. Шушы клубларда яңа ел кичәләре үткәрәләр. Һәм ел сайын инде шалтырату була бит, шалтыраттылар да, һәм мин быел да урамда үткәрәбез диделәр башта. Теге ширләүчеләр дә күп бит инде урамда үткәрәбез. Мәйтәм юк ничек инде урамда мәйтәм. Ресторан бармысың сездә? Столовый бар. Райповский столовый бар. Мәйтәм инде шунда бәйрәм үткәрик. Шулай берәр сәшлектә алайда килешмәдек. Хәзер инде клубта үзебез мин дә җырларга кайтам дидем. Шуңа күрә 31 декабрь үземнең авылымда җырлап, тамаша ясап, концерт куеп үткәрәбез Алла бирсә. Теге яңа елдан соң бер ир эшкә килгән бит. Күстебендә фингал икән, коллегалар сорый икән, слушай, нәрсә булды? Кем белән сугыштың? Ресторанда бер кызны якладым. Хулиганнар ничә уйдысың? 2 уйды. Хатын белән төште дип әйтә. Менә сезнең белән рәхәт, күңеле нәкъ шушы урында бер музыкаль күчтәнәш булырга тиеш. Әйдәгез. Sirli dünya Ertəsin ardından Sinen kalmaz işin minde Kız olandan aşıgan En xeyləkərsin isin dünya Şaktırasın ardından Uğub jittin digen şakta Avınan da yığılan En xeyləkərsin isin dünya Şaktırasın ardından Uğub jittin digen şakta Avınan da yığılan Uğub jittin bulmay seni Күпме генә шапсам да Шәйел түгел яхшы атка Атланыплап шатсам да Әй хәйләкәрсең син дөнья Шаптырасың артыңнан Уып җиттем дигән шакта Абынам да йыгылам Әй хәйләкәрсең син дөнья Шаптырасың артыңнан Уып җиттем дигән шакта Абынам да йыгылам Sen bilgili bulsa da Tutturmağandın sinin Biz kişiler şababız şul Uğub jiter biz kibek Ey xeyləkərsin sin dünya Şaptırasın ardığından Uğub jittim digen şakta Alınam da yığılan Ey xeyləkərsin sin dünya Şaptırasın ardığından Uğub jittim digen şakta Alınam da yığılan Uğub jittim digen şakta Alınam da yığılan İlgiz Hasanşin. Oğlum gelin.
Ұшап та қарағансың. Любопытный. Это шундай. Bu kadar mı yaşamay? Tege yaşamay degenden katını irin vrach kap kelgende, vrach tegini irin qaraganda katını şitkap ketip erigiz mena bir de yaşamay biteli. Katını mena da yaşamay balalar yarata bitti biteli. Bu sandık içinde barımızga da tanış, barımız da yaratkan, barımız da bilgen, barımız da kütüp algan şunday eybir. Bala şaktan, üskeş, ılıgaygaş, orta yaşta türlü razmerda bula, uzunu da var, kıskası da var, işsi de var, işsizi de var. İşsizi de var. Türlü tüsüsü var. Türlü tüsü de. Buldu mu? Ol şunday matur. Ol şunday güzel. Ona gel qarab qana turası kile. Ona qaragaş, ol mene şunday bir-birini xatirletey mi? Ol mene qarab qana turası kile indi. Ol jarrata, ol bite, көңіл аштыра. Sen bir yollatı öldürür müsün? Baka bütüne bir toru kile Şevit abi. Kim nerse torunda Yok öyleydi. yok, eti silegenden bugüne bilemeydi Şevit abi yoksa. Яңа ел. Сеңа срочно үйленерге керек, башыңа әллә инде уйлар кіре башлаган. Әйме? Үйлендерге керек, этлек уйлап отырасың сен. Теге bu kadar özü için yaşap duydu bu kadar. Aile için yaşasın, balalar için yaşasın. Tege etisi kızın kiyindireyken balalar bakışasına barıga alıp barıga indi. Kızın eyteyken kızım apa sen nikaş tileysin mi? Nikaş tileysin mi digeç? Yok ati men özüm için yaşarga tileyim dip eytedi. Şevit abi, yonadan kovak basanız? Türlü tüstegisi var, islisi var, işsizi var. Sabun. Tügül. Yok. Bilem. Çırşı. Uzun boylusu var, kıska boylusu var. Dürüst, şırşı. Alsu farakşıda. Серьезно? Дұрыс мынай? Ол шыршы bitmedi bit. Şırşı değil mi? Шыршы деген бит? Şöyle mi? Иә. Яңадан кішкентай Yok, шыршы senin деген. kebek burada samagun ile bitirmeyin. Шыршы ма, дұрыс мә? Şırşı, koy alkışlar, koy tuş. О! Давай, баста миңа. Алып қайтып кетем мен мұны. Ел Хавайдың үйге қоям, Ел Хавайға. Bunu alıp kaytarıp gider için başta жазаны өтерге керек. Başta biysin mi, jırrıysın mı, söyleysin mi, parodiya mı? Şuna göre ne diye жаза береміз? Olsunu gümür-gümürden motor şığır sili деп әйткен нерейді. Мына шушы сұндыққа басып шығыр сөйлесінер яңылда. Премі пресі келі. О сұндыққа басам, о мені түзмей. Ал су жалқы түгіл, сондық жалқы. Әйде бір жерін жырлаймын. Әйде. Yürek, tibe yazın bizrek,
күңел мәңге яш кала, мәхәббәт канат бирә, очам күккә тиз генә, ягымлы дәшүеңнән башым әйләнә. Син мине сагынасың, артларымнан йөрисең, янган сөю чакларын ушка тотып саклыйсың. Син мине сагынасың, янга килеп йөрисең, хисләреңне сыный-сыный, сүзләреңне сайлыйсың. Булмас бердә синең кебек салкын, йөрәк эреткән, күзләрең янып тора, язмыш өлгереп килә, шатлык юлы, матурлык нур сибеп китә. Син мине сагынасың, артларымнан йөрисең, янган сөю чакларын ушка тотып саклыйсың. Син мине сагынасың, янга килеп йөрисең, хисләреңне сыный-сыный, сүзләреңне сайлыйсың. Sönmez yıldız bulsun söyüp durmuş, birip бар kanat, сибеп бәхет yüzüme aldın кыяш нурларын, күзләреңнән укыдым сөю уйларын. Син мине сагынасың, янган сөю чакларын ушка тотып саклыйсың. Син мине сагынасың, янга килеп йөрисең, хисләреңне сыный-сыный, сүзләреңне сайлыйсың. Син мине сагынасың, артларымнан йөрисең, янган сөю чакларын ушка тотып саклыйсың. Син мине сагынасың, янга килеп йөрисең, хисләреңне сыный-сыный, сүзләреңне сайлыйсың. Алсу Фарақшина! Рәхмәт. Ике алдақшы сөйләшә икән. Берсе Әлмәтнеке, берсе Аздақайныкы, Катарлыкы. Берсе Казанныкы, берсе Әлмәтнеке. Ике алдақшы, шырылдар. Бар инде алдашканнар да аптыгында берсе әйтә икән инде Казанныкы. Менә дип әйтәди, Казан урамында шул кадәр топыл мамыгы булды. Хәтта мин бер елны адаштым дип әйтәди. Әлмәтнеке алдаша икән. Мин бер көн тишемне казыган идем, кариес дип әйтеп, нифет бәреп чыкты дип әйтәди.
Молодец. Менә әтинең шул хәтле күп гармуннары, мин гомер буе хыялландым гармунда уйнарга. Ләкин менә музыка мәктәбендә мине флейтага бирделәр, инде менә мин курайда уйныйм инде хәзер. Но өйдә менә берничә гармуныбыз бар, шуңарга менә өйрәнәсем килә. Шәп, молодец. Вдохновил. Соң түгел. Бүтән нәрсәгә аюны да биергә өйрәтәләр. Менә шундыйларның берсе мин. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, такмаклар. Ура! Башлап кара. Җавап абый сезнең турында. Сез ни турында? Укып җырлый. Башым пелеш, борын узын, күзләремдә кәкре. Әнә шулай да килгәнсез, менә рәхмәт төшкәре. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Әнә килә автомобиль, син генә утыр инде. Сөйгән ярың 49 иллегә тутыр инде. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Шамып килә ак куян, кулына капшык тоткан, анда сыйган зур саулык, шатлык, муллык һәм байлык. Алмагачлары, Сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. сайрый сандугачлары, сайрый, сайрый, сайрый. Тагын бер генә. Самардан килгән чакта төшеп калды галушым. Тагын берне җырла дисез, матур икән тавышым. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Хәзер егетләр кызыга, байга да, матурга да, ахыр чиктә риза була, балалы хатынга да. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый. Авызыңа чыгасың. Әзер була, әзер. Безнең продолжение була хәзер. Аллаһымнан юаныш, озын гомер куаныш, ак бәхетләр, уңышлар, табышлар һәм балкышлар. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Җырлыйк әле, җырлыйк шушы көйләргә, җырласак шушы көйләргә, калыр сагынып сөйләргә җавап. Вай, алмагачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Әле мондай такмакларның булганы юк. Җавап абый, мондай кунаклар Мондай кунакларның да булганы юк. Зур рәхмәт. Булдырасыз да инде. Булдырасыз сез барсында. Хөрмәтле дуслар, салават, гүзәлем. Менә бер дуетыгызны, бер җырыгызны ишетәсе килә бит. Кунак булгач бит, аны күчтәнәч сез килмәгәнсездер. Әзерләндек. Менә хәзер яңа ел каникуллары килеп җитә бит инде. Без анда теге ашау гына түгел бит инде. Менә нәкъ шушы каникулларда без нәрсә эшлибез? Туганнан туганга йөрибез, кунактан кунакка, шулай бит инде. Менә бер көнне дә калдырмыйчы менә шулай туганнарга йөришек әле. Амин. Киләсе җырыбыз да туганнарым дип атала. Әйдәгез бергәләп җырлап. Тыңлыйбыз. Каршы утырып, күзне
aşık dağlar bulsalar da yollarını ağır şapta yerden giderişin ezer tırık susuz kullarını tuğanlarını bulmuysa da bağlı kızdan kılı akşam bulsana tuğanlarsız yaşav yemeli tügel andını gülmüş dağlar dursa da tuğanlarını bulmuysa da bağlı kızdan kılı akşam bulsana tuğanlarsız yaşav yemeli tügel andını gülmüş dağlar dursa da tuğanlarsız yaşav yemeli tügel andını gülmüş dağlar dursa da Hürmetli tomoshabchilar, hürmetli qonaqlarim, sizni chin ko'ngildan 2023-yil Quyon yili bilan qutlayman. Quyon yili baxt, barakat, shodlik, quvonchlar olib kelsin. Kelajakda da motor, shodlikli uchrashuvlar nasib bo'lsin. Biz sizni yarataman.